Зәй районы югары Баграш халкы авылдашлары Акулина Чернова образын мәңгеләштерү хыялы белән яшәде. Әлеге ана сугышка 6 улым бирә. Уллары бер-бер артлы фронтка китә һәм үлү хәбәрләре килә. 6нчы улы исә сугыштан кайткач яралардан мантый алмый бакыйлыкка күчә. Шулай итеп җиңү көне алдыннан авыл уртасындагы монументта ана образы урын алды. Мы тоже в этом году, благодаря... Бахраш авыл җирлеге фронтка озатылган солдатлар саны буенча районда 3нче урында тора. Бик күп якташлар туган җиргә әйләнеп кайтмады. Шуңа күрә җирлекнең һәр авылында сугышта башларын салган авылдашлар истәлегенә һәйкәлләр куелды. Әмма еллар үзенекен итә, һәйкәлләр искерә бара, аларны яңарту, искеләре урынына яңаларын кую безнең бурычыбыз. Югары Баграшта заманча һәйкәл кую турында хыяллана идек һәм җиңүнең 75 еллыгына район җитәкчелеге ярдәм белән бу мөмкин булды, ди Павел Минеев. Баграшлылар һәйкәл ясату өчен скульптор, рәссам Фазыл Чияповка мөрәҗәгать итә. Акулина Ивановна сидит на скамеечке. Акулина Ивановнаның фотосурәтен күреп, аның авыр язмышы турында белгәч, булачак композициянең образы шунда ук күз алдыма килде. Ул эскәмиядә утыра. Мин ананың портретын эшләүдә максималь охшашлыкка ирешергә тырыштым һәм минемчә моңа ирештем дә. Чөнки аныгы аны күрүгә танып алды һәм елап та җибәрде. Ана сул кулына 3 почмаклы хатны кыскан, кыр почтасы әнә шундый хатлар тараткан. Нинди хәбәр булгандыр хатта, анысы безгә билгесез, ди Фазыл Чияпов. Баграш җирлеге биләмәсендә 3 һәйкәл исәпләнә. Җиңү көненә аларның барысы да яңартылды. Авыл халкы Черновлар гаиләсе яшәгән йортның кая булуын әле дә хәтерли. Черновлар кайнап торган әлеге урам хәзер Тынычлык исемен йөртә. Рәзимә Кашапова, Юлия Казамарова, Татарстан хәбәрләре.